Башкала бедәфеле 13 сәгать 22 минут эфирда Россия Башкортстан радио. Һаумыгы, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Россия Башкортстан радио һәм Башкортстан 24 телевизион каналларының шаршамбы эфирен игътибар итеп тапшыру дәвам итә. Тура эфир студиясында һәдемнең булмалда гадәттәгесә тапшыруда тәләп алып баручы Галим Янибатуллин һәм тавыш режиссеры Гөлнәфис Хусейнова эшләй. Бүген игътибар үзәгендә. Бүгенге тапшыруда без йомгакларын барлайбыз. Узып барган елның тәүге һөдәнтәләре һәм киләчәккә нинди максатлар куярга вакыт. Студиябыздагы асылын сөйләшүдә һездә катнашырга чакырабыз. Буның өчен телефон һандары бар. 246 50 30 246 50 30. Таныш булыгыз. Игътибар үзәгендә программаһы кунагы. Һәм студиябызның бүгенге кунагы Башкортстанның гадәттән тыш хәлләре буенча дәүләт комитеты рәисе Фәрит Рифулы Гумаров. Фәритович, хәерле көн, һаумыгыз. Хәерле көн. Тура эфирдә эшләбез 246 50 30. Фәрит Рифулы Гумаров һораударыгыз булһа шылтыратыгыз, әңгәмәбез тап янгындар турында барасак. Фәрит Рифович, безнең тавыш режиссеры Гөлнәфис Хусейнова һәдә микрофонга якынрак утырырга чакыра. Фәрит Рифович, бына бүген алынган мәгълүматлар буенча Башкортстанда сыккан янгындар быел 2020 елда Башкортстанда ничә урында ничә тапкыр янгын сыккан икән? Ел башыннан кызганычка каршы республикала 11300 янгын сыкты. Бу янгындар ханы үткән ел белән сагыштырганда 100% кәмрәк. Безнең янгындарды профилактикалау хезмәте бөтен республика кимәлендә зур эш алып бара. Бұл хезмәтте без 2018 елда республика башлыгы Ради Фәрит улы буйрыгы буенча эшләгән инек. Мәскәүдән килгән МЧСның төрле ранлыктагы итәкчеләре бұл хезмәткә зур баһа бирә. Бұл хезмәттең эшчәннәре ел буена 17 мобиль группа составында профилактик эш алып баралар. Олар беренче сиратта социаль куркыныч булган гаиләләргә, тагыла гражданнарга кирип, улар менән инструктаж үткәрәләр, янгын суын искәртүсе корамалдар бирәләр. Тагыла авыл yerендә төрле масса күләм эшләр алып баралар. Һәр авылда бар староста дибез, улар менән шулай мәчет булса мәчет муллалар менән, тагыла мәктәпләрдә был эшнең үземтәһе булып, янгындардың ханы 100%-гә төшүе аңлатыла дип уйлыйм. Менә 11 меңдән ашу янгын сыккан бит инде. Янгыннар кайда күбрәк тукканы? Авыл yerендәме яки калаламы? Менә кала yerендә бер уйлаһаң яндырды кайбер дә юк хәмәк бит инде ул. Янгыннар бер кимәлдә авыл yerендә һәм кала yerендә сыга. Шулай да авыл yerендә утта, янгында һәлак булышлар күбрәк 62%. Безнең республикала авыл yerендә барыгы 37% халык яшәй. Уларга 62% янгында һәлак булганнар туры килә. Бу исә шәхси йортларда һәр вакытта электр селтәрләренең мистәрдең дөрес булмавы, төзүк булмавы, яки уларны эшләттергәндә, файдаланганда хәвефлек кагыйдәләрен бозу менән аңлатабыз. Бuna утта ничә кешене гомердә икән дигән алганда корбаннардан һаны арту нимәгә бәйле Фәрит Рифович? Бuna әйттегез 11 меңдән ашу янгын сыккан дигән. Бүгенге көндә 276 кешенең гомере янгында üzüldü. Кызганычка каршы улар арасында 13 бала бар. Бигрәк тә декабрь айы безнең өчен бик кайгылы булды. Без үз янгында 18 кешенең гомерен югалттык. Был Бишбүләк районында, Баймак һәм Әбәл районнарында. Тагыла кызганыч, Әбәл районында бер юлы 11 улы яшьтәге кешеләр һәлак булдылар. Әйтеп китәм, бұл янгындардың кызганычка каршы төп сәбәбе тәмәке тартканда ут менән хакыз куллану. Декабрь айына хәтле республикала үткән ел менән сагыштырганда янгыннарда һәлак булсаның ханы кәмәйне.
Без июль айында 39 кешегә әзрәк янгыннарда кешеләрне югалткан идек. Декабрь башында уларның ханы 18-гә иткән иде. 1 декабрь аенда гына без 51 кешене янгында югалттык. Был үткән еллар менән саштырганда үтә котускыз хан, чөнки 2019 елда декабрь аенда барыгы 30 кеше янгында һәлак булган иде. 2018 елда барыгы 36 кеше булган иде. 51 кеше һәлак булганы булмаган иде. Фатирдә. Бұл котускыз рекорд бер яктан уйлап караһаң, Башкортстан өчен буны куркыныч рекорд. Шулай килеп сыга бит инде ул. Әлбәттә. 246-50-30 бүген бездә кунакта Башкортстанның гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты җитәкчесе, рәисе Фәрит Рифулы Гумәров, әгәр дә ваһнодарыгыз бар икән, шылтыратыгыз 246-50-30. Фәрит Рифович, моны тагыла бер адна һайын Башкортстан башлыгы Хәйбиров тәкъсирлегендә хәзер инде видео селектор киңәшмә үтеп бара. Бында һәр вакытта ла әйтеп бараһыгыз, Башкортстанда сыккан янгыннардан, бына Балатнада сыккан мәсәлән 10 янгындан 5 кеше котылып калган һәм уларның гомерен коткаруда ярдәм иткән бына теге пожароизвещатель диләр шикелле, яңлышмаһам. Ул бына янгын сыгу турында әйткән корылмалар. Уларның файдаһы бармы? Уларны кем алырга мөмкин? Улар бушка таратыламы ул? Яңында һәлак булсарның дүртәһенең үсүһе уттан түгел, төтен белән агуланып һәлак булалар. Шуңа күрә янгын сыгуын искәртүче курамалдар, улар төтен сыгуын билдәләйләр һәм сигнал бирәләр. Шуңа күрә һәр йортта, һәр фатирда был мини-сирена булырга тиеш. Бүтәһе был мини-сиреналар ярдәмендә 497 кеше хаклап калынды. Улар арасында 205 бала. Без республикала 7 категория граждандарга республика бюджеты хисабына был мини-сиреналарны бушлай бирәбез. Рәсәйнең бер төпәгендә дә бездә бирелгән кимәлдә янгын суны искәртү курамалары бирелмәй. Бүтәһе бүгенге көндә 276 мең янгын суын хәбәр итүче курамал бирелде безнең граждандарга. Тагыла әйтеп китәм, граждандар үзләре дә үзаллы был курамалларды хатып алып куялар. Һәм шуны әйтәһе килә. Был мини-сиренаны кую гына уның һәр вакытта төзүк булуын, батарейкаһы зарядкалы булуы кирәк. Мәсәлән, күп кенә өйдә тәмәке тартырга яртучылар был мини-сирен төтөнгә эшләй башлагас, кума салагас, улар аны батарейкаһын үтеп алып, аны эштән чыгаралар. Мәсәлән, Дәүләкән районында бер янгында 2 катын һәлак булды декабрь аенда. Кызганычка каршы йорт хуҗабикәһе еш кына йортта тәмәке тарткан. Шуңа күрә мини-сирена еш кына эшләй башлагас, ул аның батарейкаһын үтеп алган булган. Янгын чыккас, был курамал эшләмәгән, улар һәлак булдылар. Шуңа күрә тагыла игътибар итәм, йөгездә янгын суын хәбәр итүче курамал булса, уның төзеклеген, батарейкаһының зарядкаһы булуын тикшерегез, булмаһа хатып алыгыз. Һәм шуны әйтәһе килә, декабрь аенда без 51 кешенең 22-һен тәмәке тарткан өчен янгында һәлакта булдылар. Шуңа күрә хәзер көндәр халкын әйтү менән күп кенә ирдәр верандала тәмәке тарта башланалар, өйдә һәр вакытта хәтерегездә тотыгыз. Был янгында үзегез генә түгел, якындарыгызга һәлак булуы бар. Һәм янгын суын хәбәр итүче, төтөнгә реагировать итүче курамалдар куйыгыз. Менә мин беләм, Ишембай районындагы Ибрай авылында бына Баларнада сыккан янгында Сәхиулла Шәрипов дигән ир кеше 51 елга зыян күргәйне. Менә уның гомерен хаклап калуда да бына ошо һез алып килгән сирена ярдәм иткән, яңлышмам. Уның тавышы нисек була, Фәрит Рифович? Ул нисек эшләй? Уны әйтәләр, хәтта күрше өйдә яшәгән кешеләр дә ишетә ала дип. Шулаймы? Галимән, һез дөрес әйтәһез. Кызганса каршы кайбер безнең граждандар нисек эшләгәнен, ни тавыш сарганын бу кураманың белмәйдер. Безнең хәтердә бар бер усрак кунакка кайткан
Авыргазы районына бер катынкай тышка сыккан яй көне булган бу хәл. Тавыш ишеткән, күрше йорттан килгән бу тавыш нәрсә икәнен белмәенчә өенә кирип киткән. Ярты сәгатьтән сыкса, күрше йорт яна башлаган инде. Менә белеп, был Крамалдың тавышын тизрәк йортка омтылып ярдәм иткән булса, анда кешеләр бәлки исәндә калырлар иде. Нинди тавыш сыгара ул бунау? Уның тавышы сирена дип кан әйтмәбез. Менә тавышны хәзер сез ишетерһез. Эшләһә. Бунау шундый тавыш сыгара. Бuna әгәр дә кемдеңдер күрше йортыгыда шундый тавыш сыга икән, бuna әгәр дә шундый тавыш сыга, хөрмәтле тыңлаучылар, тамашачылар, мөмкин тиклем вакыйга урынына барыгыз яки янгын һүндерүчеләр сакырыгыз. Фәрит Ильич, безгә кемдер шылтыратыр дидер, хәерле көн, һаумыһыгыз, туры эфирдә. Исәнмесез? Һаумыһыгыз, әйе. Барыгызга киләчәк яңа ел белән котлыйм. Әйе, тыңлайбыз. Мин Ушакова 62, квартира 107, звонит итәм Черниковскидан. Әйе. 2011 елда лифтерлар утыра. Әйе. Шунда 6 организация эшли. Хәзер телевизионный вышка, цифровой телевидениеның. Ана шуларның бөтенесендә минем өйгә, квартирага трансформаторлар соединили. Шундан бирле эшли. Минем өйдә. Безнең өйгә 43 ел шул саклы куркыныч пожардан. Бер кеше бер нәрсә эшләмәй. 5 тапкыр республиканский прокуратурага яздым. Калининскийга яздым, күпме администрациягә яздым. Распотребнадзорга бер кеше бер нәрсә эшләмәй. Рәхмәт, зур итеп, Фәрит Ильич, буны тыңлаучыбызның һорауын дөймләштереп әйтәйек. Буны ысынлап та кайһы бер вакытта бер йортта шул тиклем күп нидер оешмалар һәм аларның янгынга бәйле хәлен дә аңларга мөмкин буны тыңлаучыбызның хәленнән сыгып. Бик зур мәсьәләне күтәрдегез. Сыннан да безнең граждандар битараф булмаһалар, үзләренең яңгын хәвефсезлегенә, яңгын дарханында кәмерейне, һәлак булышларда әзәйр ине. Шуңа күрә без бу мөрәҗәгатьне контрольгә алабыз һәм граждандарыбызга шундай авыр хәлгә тарган суракта проблемаларыбыз булса, шалтыратыгыз, без оператив рәвештә аңа реагировать итәбез. Менә янгындан зыян күрмәс өчен граждандар нинди саралар турында тора тиеш түгел, Фәрит Ильич. Менә без кай вакыт әйтәбез, я плитаны һүндермәк итәбез, я ничектер мистың мөрихәндә тыкмай сыгып китәбез агыл yerендә. Нинди сараларды тәүсиратта тәкъдим итәргә? Мисал итеп, тагыла декабрь аен килтерәм. Декабрь аенда әйтеп киткән инем, 22 кеше тәмәке тартканда хаксыз кулланган өчен, ут менән хаксыз кулланган өчен янгын чыккан. Тагыла 12 янгынның сәбәбе бу янгыннарда кешеләр һәлак булгандар ине. Ул булса мейстің төзүк булмавы яки уны яккас караусыз калдыру. Бигрәк төнгә каршы мейсте ягып караусыз калдыралар. Икенче сәбәп хуткас күп кенә кешеләр электр йылткычларын кабыза. Улар кайсакта яхалма була яки төзүк булмайдар. Бул сәбәптәр аркасында 70% кеше һәлак булалар инде. Шуңа күрә фаҗигале хәлгә тармас өчен иң беренче сиратта мистәрегезнең төзүклеген тикшерегез. Тагыла һәр вакытта яккан суракта караулы булһын. Һәм хуткас электр селтәрләрен электр кабызгас электр йылткычларын уларның төзүк булуын һәм бер кайсанда тагыла караусыз калдырмагыз. Һәм бик күп электр проводларын туташтыргас электр селтәренә унда күсергәнешлек барлыкка килә. Бу күсергәнешлек тагыла янгынга китерү мөмкин. Шуңа күрә сәбәпләр гади кагыйдәләр ябай, уларны һәрберебез үтәргә тиеш. Үзебез генә түгел, якындарыбызны да үтәргә, өндәргә кирәк дип уйлыйм.
Туры эфирдәштәбез. Бүген бездә кунакта Фәрит Рифул Гомәров, ул Башкортстанның гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты рәисе булып эшләй. Әгәр дә кунагыбыз радарыгыз бар икән, шалтыратыгыз 246-50-30. Фәрит Рифович, буны бая әйтеп үттек, Башкортстанда быел 276 кеше һәлак булган янгыннарда. Улар арасында 13 бала бар һәм без декабрь аенда гына Башкортстанда 3 баланы утта югалтык. Ул 5 бүләктә 2 бала булды һәм Гафур районындагы Табын авылында 1 бала булды, 12 яшьлек малай. Буны ата-әсәләр инде кәңәшләргә булыр. Иң мөһиме, балаларды үзләрен генә караусыз калдырмагыз. Бу беренчедән һәм иң төбе. Икенчедән, бушлай тиеш булган янгын суын хәбәр итүче коралны алыгыз һәм фатирыгызда куегыз. Бүгенге көндә бу мини-сиреналар бушлай 4 категория гаиләләргә тапшырыла. Авыр тормыш хәлендә булган гаиләләргә, тагыла аз тәэмин ителгән күп балалы гаиләләр. 1 гыйнвардан 2018 елның 1 гыйнвардан туган балалар булса өйегездә, уларга да бушлай рәвештә мини-сирена тапшырыла. Һәм 7 яшькә тиклем бала булса гаиләләр, улар өчен дә бу мини-сиренаны алырга мөмкин. Өченчедән, балаларды үзегез белән һәр вакытта да янгын сыкканда дөрес ишетергә өйрәтегез. Кызганса каршы, декабрь аенда бер янгында бер бала янган йорттан сыгып китү урынына утты хүндерергә ынтылган һәм кызганса каршы, бу янган йорттан сыга алмай һәлак булды. Шуңа күрә янгын сыккан соракта балаларыгыз да, үзегез дә тизрәк бу янган ирдән сыгып китергә ынтылыгыз. Тагыла балаларды ут менән уйнарга ярамаганын һәр вакытта искәртегез. Буны республикала 12 мең дип әйтәйек, 11-12 мең тапкыр янгын сыкты, буны 11 меңдән 12 меңгә тиклем буны удып барган елда 2020 елда. Буны шул тиклем янгындарды хүндерергә безнең белгечләр бармы республикала? Буны республиканы янгын хүндерүчеләр тәэмин итү, Фәрит Рифович, авырга туры килмәйме, яки без әлегә баягы белгечләр итмәгә халтанабызмы? Безнең республикала беренче булып янгын коткару күчләренең үстерү буенча стратегиясе кабул ителде. Бу стратегия 2030 елга хәтле тиклем барасак, стратегия кимәлендә 2 ел эчендә 67 янгын хүндерүче кушылды безнең янгын хүндерү күчләренә. Бүтәһе бүгенге көндә республиканың 595 янгын хүндерүчесе бар. Тагыла федераль янгын хүндерү хезмәтендә 3800 кеше эшләй. Бер рәттән муниципаль янгын хүндерүчеләр, ведомство янгын хүндерүчеләре һәм ирекмән янгын хүндерүчеләр бар. Бүтәһе республикала 13 мең янгын хүндерүчеләр. Тагыла стратегия кимәлендә бу хан артасак бүгенге көндә тик авыл ирендә генә янгын хүндерү менән проблемалар бар. Чөнки техник регламент буенча авыл ирендә янгын хүндерүчеләр 20 минут эчендә килеп бирергә тиештәр янгын сүндерергә. Шәһәр ирендә 10 минут эчендә. Ерак авылларда бигрәк тә кышын бу нормативлар һәр вакытта үтәлмәй. Шуңа күрә без ирекмән янгын хүндерүчеләрне үстерү буенча да эшләйбез. Булай уман алганда стратегия безнең Навалы республикала ул бер генә Россия кимәлендә регионда кабул ителгән шундый зур документ. Бу документ кимәлендә без тагыла янгын хүндерүчеләргә яңа техника алабыз. Буна шул техника турында, буны хәдәдә әйттек, кайгы вакыт ерак. Мәсәлән, Ишембай районындагы, мәсәлән, Ишембайдан бәлки икенче авылга бару өчен 60-70 км кирәк була бит инде үтергә. Һәм шул вакытта машинада һин яхшы булырга тиеш. Буны техниканы кайтару, Фәрит Рифович, бездә бу хәл катмарлы түгелме? Безнең техника бармы? Буны ошо тиклем ханлы кешеләр югалтмасын. Республика башлыгы Ради Фәрит улы безнең янгын хүндерүчеләрнең материальный техник базаһына зур әһәмият бирә. Бу елда гына без яңа 10 янгын хүндерү машинасы алдык. Тагыла 2 мобиль химик лаборатория алдык. Бу химик лабораториялар
41 мәддәнең составын билдәләй. Бұл исә янгындарды тиз оператив рәвештә һәм эффектив бетерергә, зыянын бетерергә ярдәм итә. Тагы әйтәм, бүгенге көндә безнең янгын хөндерүчеләр яңа деполарга керәләр. Стратегик мәлендә 26 яңа депо төзү каралган. 2 ел эчендә 4 депо төзелделәр инде. Мин беләм, менә Елаерда яңарак эшләй башланы шикелле. Елаерда, Белорет районнарында, Баймакта, тагыла Кушнарин районында. Тагыла әйтеп китәм, без Ирекмен яңгын хөндерүчеләргә дә зур ярдәм күрсәтәбез. Стратегик мәлендә 2 ел эчендә 29 принциплы яңгын хөндерү техникасын бирдек. Тагыла профессионал яңгын хөндерүчеләрдән бушаган 29 яңгын хөндерү машиналары тапшырылды. Безнең киләсе максат һәрбер яңгын хөндерүчеләрдә яңа техника булырга тиеш. Ирекмәндәрдә яңгын хөндерүче командаларда һәрберсендә кирәкле техника булып, яңгынга һәр вакытта техник регламент нормативларын үтәп килеп идергә тиешбез. Фәрит Ильич, тагыла бер һорау. Менә авыл yerендә бар да инде янгынды хөндерүчеләрнең ирекле дружинаһы дигән. Дружина пожарных дип аталам ул рус әйткәндә. Команда дигән. Команда диләр. Буны улларды ничектер укытырга кирәкме? Чөнки улар бит инде ябай гына кешеләр, уларның махсус белеме лә юк. Улар белән дәресләр алып бара кирәкме икән ул? Сыннан да авыл yerендә беренче булып янгын хөндергә был Ирекмен янгын хөндерүчеләр командалары килеп итәләр. Шуңа күрә без уларга зур игътибар итәбез. Уларды әзерләү буенча техник яктан уларның базасын ныгытырга ярдәм итәргә тырышабыз. Шулай ук үз алды идарә биләмәләре дә уларга төрле деполар төзүләр. Һәм бүгенге көндә әйтергә кирәк, был ирекмәндәрнең ханы 3000-нән артты. Уларга тиешле рәвештә игътибар нигезендә без әлеге вакытта субсидия бирү буенча хөкүмәттә яңа үзебез проект үткәрәбез. Бұл проект буенча без уларга, уларны укырга, страховка үткәрергә, шулай ук медицинский осмотрлар үткәрергә акча бүлеп бирергә планлаштырабыз. Улар, димәк, буна Ирекмен дружиналары, улар буна төп состав килгәнсе янгынды хөндерә торырга тиештер. Дөрес, улар бүгенге көндә 1 ел эчендә генә 2000-дән артык янгында хөндерүдә катнаштылар. 69-ын үзаллы хөндерделәр. 2 кешене коткарып калдылар. Иң хатта янгынды профессионал янгын хөндерүчеләр хөндергә тиештер. Ярдәмгә был ирекмәндәр килә. Турай эфирдә эшләйбез. Бүген бездә кунакта Башкортстанның гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты рәисе Фәрит Рифулугумәров. Әгәр дә гыйрәдарыгыз бар икән, шылтыратыгыз 246-50-30. Әйткәндәй, без Фәрит Рифулы менән узып барган елга йомгакларда яһайбыз. Башкортстанда әйткәндәй узган елда 11000-дән ашу янгын сыгып, бүгенгә уларда 276 кешенең гомере үтелгән. Фәрит Рифович, бuna әлбәттә бuna бәлә килеп сыкканда, ут килеп сыкканда янгын хөндерүчеләр генә үзләре генә эшләй алмый. Шулай да инде уларга коткаручылар да кирәк. Бuna башка хезмәттәр белән бергә эшләр алдыннан, бuna буларга ял бер алдан безнең тагыла бер тыңлаусыбызның үзе иштәйек, безгә шылтыраталар. Хәерле көн, һаумы, Турай эфирдә. Хәерле көн, Фәрит Гомәровна, сорауым бар, Туймаздан Дания апа шылтырата. Дания апа. Менә Туймазда көньяк урамы бар, южная. И шул урамның икенче ягында шундук йортлар төзелеп киткән. Йортлар каршында 150 метр арада, күп булса, әз булса 100 метр. Гаражлар кооперативы көньяк дип атала, южный дип атала. И бакчалар ширкәте, укырга южный. Шунда көне төне ел әйләнәсенә покрышкалар яндыралар. Менә йортларда чыккан янгыннар күренеп торса күзгә, бу шул кадәр агу күренми торган. Тәрәзәләр кап-кара корым, 3 көн сайын кыш көне без тәрәзә юабыз.
Менә хәзер безнең телефоннарны, безнең мөрәҗәгатьләрне кабул итмәй башладылар МЧСта. МЧСка шалтыратмыйча гына янгын бүлегенә чыгып булмый. Минем соравым менә нәрсәдән гыйбарәт. Фәрит элем, сезгә МЧСка гадәттән тыш хәлләр министрлыгына килгән мөрәҗәгатьләр буенча, мөрәҗәгатьләр изеннән ары берәр нинди чара күрү булырга тиештер бит инде ул. Сезнең оешма хезмәткәрләре безнең мөрәҗәгатьләрне янгын сүндерелгәннән соң куядыр башка оешмаларга шул тәртиптә кем җаваплы шуларга тапшырырга тиешләрдер бит. Менә безнең шул борчый. Бер чара да күрелми. Хәзер уже янгын сүндерүчеләр арып туктады безнең мөрәҗәгатьләрдән. Котышкыч кап-кызыл ялкын, кап-кара Түтен. Рәхмәт Дания апай, бына был туймазына көньяк урамда яшәүчеләрнең зары булды, Фәртилевич. Дания апай, рәхмәт һорау өчен. Беренче сиратта мин Дәүләт комитетының председателе буламын. Гадәттән тыш хәлләр буенча Башкортстан Республикасының Дәүләт комитеты председателе. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы ул икенче оешма. Без аның итәкчесе менән бер командала эшләйбез. Безнең һорауны аңа yetkерәме мөрәҗәгатьте. Тагыла Туймазы районы администрациясе менән Гадар Рифхатович белән безнең мөрәҗәгатьне карарбыз. Сыннан да безнең шулай бурсулыгыз ул урынлы. Кызганса каршы гаражда янгында һәлак булган кешеләрдә ханында арта. Бу елда шуңа күрә рәхмәт сезгә безнең яктан нинди соралар булачак, бөтенесенә хәбәр итербез. Татарстан 24 телевизион каналында карау мөмкинлеге бар. Фәртилевич, бuna Дания ханымның харанасы әйтәйек, әңгәмәне дәвам итәйек. Гомумән алганда коткару хезмәтләреннән бергә эшләү, Фәртилевич, бу без бит инде барып подигне янгындырып бирмәйек, сезгә кайһы вакыт башка төрле хезмәтләр ярдәмы кирәк. Федераль ведомстводан Башкортстандагы идарәләр белән бәйләнештә торасызмы? Сыннан да әйтеп китәм, безнең Башкортстан Дәүләт комитетының тармагында 21 янгын часты бар һәм тагыла 8 эзләнү коткару отрядтары бар. Безнең отрядтардагы коткаручылар һәр вакытта янгын хөндүрүчеләрен бер рәттән эшләләр. Улар коткарырга килгәндә кирәк булган усракта янгын хөндүрүчеләргә ярдәм итәләр, чөнки уларды без янгын хөндүрү тактикасы буенча да әзерлек үткәрәбез улар менән. Һәм бу безнең эзләү коткару отрядтарын ныгыту буенча зур эш алып барыла. Стратегик кимәлендә үткән елда без Салават районында яңа 7нче коткару отряды эшләгән инек. Быел Павловка хукукларында 2нче отрядты астык. Бу отрядтар елына 500ләп кешенең гомерен хаклап калалар. Һәм әйтеп китәм тагыла, без уларында ханын арттырабыз. Стратегик мәлендә 79 яңа коткарусы булырга тиеш. Бүтәнхе безнең әле бүгенге көндә 233 коткарусы. Бу отрядтарның берсе Туймазы районында урнашкан. Шуңа күрә уларга да мәсьәлә куярмын. Һәм бүгенге көндә коткаручылар һәм яңа хөндүрүчеләр улар бер командалар. Тиздән киләсе атнаны 27 декабрьдә Россия коткаручылар көне билгеләнәсәк. Бу бәйрәмдә коткаручылар һәм яңа хөндүрүчеләр берәттән билгеләсәктер. Фәртилевич, бuna узып барган ел Башкортстанда шул тирим янгындарга бай булды. Пандемия, янгын, һауга батып үлүчеләр, пандемия, янгын, һауга батып үлүчеләр һәм тагыла бер хәл Башкортстандагы урман янгындары. Фәртилевич, buna был шул дигән куркыныч хәл булды. Белоретта урман янды, Бирьяндәр янды, Учалла янды. Хунан килеп октябрьдә Баймакта янды. Быел Башкортстанда ничә тапкыр урман янды икән, Фәртилевич? Быел кызганса каршы эсе булу аркасында 72 урман янгыны теркәлде. Бу үткән ел белән сагыштырганда 4 янгынга күбрәк. Янгыннарны хөндерүгә профессионал янгын хөндерүчеләрдән тыш, ирекмән янгын хөндерүчеләрдә катнашты. Һәм бүгенге көндә без нәтиҗәләрдә эшләнек. Кызганса каршы һәр янгынга да
тиз арала реагированы булманы дип әйтергә мөмкин, чөнки бу янгындар бик авыр ирдә, таулы ирдә булдылар. Ул ирдәргә һәр вакытта техника керәлмәй, һәм уларды вертолеттар, самолетлар менән дә хүндереп булмый, чөнки уларның үз тактикасы бар. Анда был авиацияны кертеп, без янгындарны тагыла зурайту куркынысы булуын белә инек. Шуңа күрә була иткәндә кул менән бу янгындарны хүндергә күпчелек йөрдәргә туры килде. Чөнки самолетларга, вертолетларга һәв алыр өчен был яктарда зур елгалар юк. Албетте бар, плотиналар юк та инде барып һаваларга. Фәрдиш, менә әдәбиятта гала бер без әлегә баягы хәдер итендә Башкортстан фаҗиганың бөтәрәсәй аптыраны. Социаль приюттар тикшерү, Фәрид Рифич, гомумән карттар йортлары һәм пансионатлар, уларда янгын хүндерү корылмалары бармы? Уларны тикшерү кирәкме? Чөнки моны бирелде бер төндә 11 кешене тоттык та югалттык. Сонда бу бигрәк улы кайгы. Без был йортта һәлак булган бөтә граждандардың туганнарына уларның кайгыларын тыклашабыз. Сонда вакытында был бөтә социаль приюттарны тикшерергә кирәк. Янгын хәвефсезлеге кагыйдәләрен бозу соракта уларны тиз арала бетергә кирәк дип уйлыйбыз, чөнки тагыла мондый кайгы килергә тиеш түгел. Әлеге вакытта прокуратура органнары бөтә социаль приюттарны тикшерү эше алып бара. Бу тикшерүдә төрле контроль функциясын башкаручы ведомстволар катнаша. Шулай гадәттән тыш хәлләр буенча министерство хезмәткәрләре ялып ителгән. Әбиялел трагедиясы буенча әле вакытта тикшерү органнары эшләрен тәмамламады. Билдәле булса, бу карттар йортында янгын хәвефсезлеге талаплары үтәлмәгән. Бу турала приюттың хуҗабикәсе белгән. Шуңа күрә тагыла республикабызның гаилә семьясы бүгенге көндә бөтә шәхси социаль приюттарның реестрын төзүләр. Һәм бөтә органнар бундай трагедия булмак өчен дә эшләйләр. Фәрид Рәшит, менә безнең тапшыру якынса 2 минуттан һуң тәмамлана. Без кайһы бер һорауларны әлбәттә алып бирә алмайсыз, бу мәсәлән мәктәпләрдәге балалар турында. Фәрид Рәшит, менә яңа елга 8 көн калды, шулай да инде. Әле буны халык йыгылып ятып шыршала. Шыршала, уны бидәй, кайнысы яхшы. Яһалма шыршымы яки ысын шыршымы, кайнысына гирляндар кую куркыныч. Һәм бына шу яктырткычларда куйганда нимәне ихтә тотырга? Яһалма шыршы шунысы менән куркыныч. Ул янган сакта агылы матдәләр булып сыгара. Тиздере һәм тарала. Уны хүндерү бик авыр. Әгәр дә сез яһалма шыршы алгагыз, иң беренче сиратта уның составында антиперин матдәсе булуын карагыз. Бу матдә шыршының юанып китүенә кумасаулай. Сифатлы синтетик шыршылар бар. Уларды алганда хайлап алырга кирәк. Һәм тагыла шыршының составы, ким аны итештергән, упаковкасында язылган. Шунда карап белергә була. Һәм шыршыны ныклы аяктарга биргәргә кирәк. Һәм гирляндахын яндырып түңгелеккә калдырмагыз. Гирляндахы завод шартларында итештергән булган. Тагыла буны һәз бит инде гадәттәндәш хәлләр буенча җаваплыгы. Пиротехника, Фәрид Рәшит, пиротехника хәзер гөп ташап көнне сарыктан тар, гөп ташап нимәләр шартлаталар. Ни эшләргә, Фәрид Рәшит, буны ничек үзеңне хакларга пиротехника әйберләрен кулланган сакта? Сынында беренче сиратта махсуслаштырылган магазиннардан алырга кирәк пиротехник әйберләрне. Уларды фейерверкларда усыру, петардаларны шартлату өчен уларның инструкциясын интекләп укырга кирәк. Шулай ук уларны кулланганда исерек кешеләргә, баларга бирмәгез. Фейерверкларны автомобильләрдән, агаслардан, электр линияларыннан ераграк булган yerдә атырга кирәк. Хәтерегезгә тотыгыз, бик күп фаҗигале хәлләр булды. Владивосток каласында тәзрә аша фейерверк усырган вакытта күп катлы йортта фатир янды. Тагыла Түбән Саллы шәһәрендә бер бала петарданы шартлатканда кулсыз калды. Шуңа күрә хәвефсезлек сараларын
һәр вакытта үтәргә кирәк. Фәрит Рифич, белән тапшыру тамамлана, шулаймы Гөлнәфис? Тапшыру тамамланды. Бына, әлбәттә, һенгә зур рәхмәт, узган ел йомактарын безнең радиога килеп игълан иткәнгә. Һәм бер 10 гына секунд, Фәрит Рифич, нимә теләшегез яңа ел көндәрендә Башкортстан халкына? Беренчедән, бөтен хәвефсезлек кайдарын үтәгез. Яңында һәлак булырга үзегез генә түгел, якындарыгыз да мөмкин. Һәм икенчедән, яңа ел бүләк итеп, яңа сон хәбәр итүсе корамал алыгыз. Хакы әз 200 лухым гына, ләкин файдахы кеше гомере. Безгә уңышлар һәм яңа ел бәйрәмен елы якын кешеләрегез менән якты истәлекләр калдырып кына әйтеп үтһен. Зур рәхмәт сезгә, Фәрит Рифич. Игътибар үтәгәндә программа һәндәгәнегез Турай студиясында бүген кунакта Башкортстанның гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты рәисе Фәрит Рифул Гумәров булды. Студияда һәдәмнән Галимия Нибатуллин һәм тавыш режиссеры Гөлнәфис Хусейн Ваштаны. Хау булыгыз.